Тапшыруыбызга килгән алдагы ике котлау хаты Зур Ширкли авылында туып үскән хөрмәтле милләттәшебез Аюпова Гүзәл Айся кызына багышланыр. Бүген ул үзенең 45 яшьлек матур юбилей тантанасын каршылый. Ошбу гомер бәйрәме белән ихластан аны беренчеләрдән булып, яраткан тормыш иптәше Бәз, балалары Али, Гөлназ котлап, иң җылы теләкләрен ирештерәләр. Безнең кадерле кешебез, сөекле хатыным, фәрештәдәй ягымлы әниебез 1975 елның 9 октябрендә Зур Ширкли авылында дөньяга аваз сала. Мәктәпне укып бетергәч, Тингели шәһәренең педучилищесына укырга кереп, укытучы һөнәрен үзләштерә. Кулына дипломын алгач, яшь белгеч кабат туган авылына кайтып, үз мәктәбендә хезмәт юлын башлап җибәрә. 1997 елны мин яраткан хатынымны мәңгелеккә үз парым итеп гаилә кырдык. Аллага шөкер, татлылыкта ике татлы алмаларыбыз, балаларыбыз үсеп җитә. Бүген безнең өчен зур бәйрәм, безнең иң яраткан, иң кадерле кешебез, хатыным, әниебезгә 45 яшь тула. Сөекле тормыш иптәшем, яраткан әниебез, без сине туган көнең белән чын күңелдән котлыйбыз. Көннәрең шатлык белән үтсен, гомер юлларың озын булсын. Кайгы хәсрәт күрмә. Сиңа шушы ямьле бәйрәмеңдә меңнәрчә рәхмәт сүзләре әйтәбез. Син дөньяда иң затлы, саваплы кешеләрнең берседер. Без сине шиксез хөрмәт итәбез, чын йөрәктән яратабыз. Син кирәксең миңа, син кирәксең. Гомерлеккә җаным, гомергә. Син кояшым минем, аяз күгем, син бәхетем минем бу җирдә. Аллаһыдан саулык сорыйм сиңа, озын гомер сорыйм һәр иртә. Бәхет өчен миңа күп кирәкми, син янымда булсаң, шул җитә. Очрашканбыз, кавышканбыз икән, бу билгеле юкка түгелдер. Шатлык, кайгы күптән уртак безнең, гомеребез уртак гомердер. Язмышыма рәхмәтлемен җаным, синең сөюеңне тойганга. Без бәхетле җаннар синең белән, икебез дә бергә булганга. Әнкәебез, күз нурыбыз, җаннарыбызны җылыткан өчен, авыр чакта ярдәм иткән өчен, төпле киңәшләрең, җылы сүзең, нурлы йөзең, шатлыкларыбызга сөенеп яшәгәнең өчен мең рәхмәт сиңа, сөеклебез. Чын күңелдән безгә чын ана мәхәббәтен татыттың. Җан җимешем, балам дип иркәләп сөеп назлаганың өчен рәхмәт. Сиңа авыр сүзләр әйтеп, күңелеңне рәнҗеткән булсак, зинһар гафу ит безне. Сиңа озын гомер телибез. Хәсрәт кайгы күрмичә, һаман шулай әткәй белән безгә терәк булып, бергәләп матур яшәсәгез иде. Әникаем, ак күңелле фәрештәбез, пак күңелле кешебез. Синең хәер-фатихаңнан башлана һәр эшебез. Бәхетле бул йөрәк маем, зинһар бүтән елама. Балаларым үсәр диеп бер үк ялгыш уйлама. Без еш кына кунакларга кайтып китеп йөрербез. Кирәк булса синең өчен җаныбызны бирербез. Синдәй әниләр бар микән? Икеләнә күңелләр. Синең төсле әниләргә бар рәхмәтләр бирерләр. Шатлыкларың артып торсын. Әтикай белән бергә яшәгез сез бәрәкәттә, терәк булып гомергә. Хөрмәтле Гүзәл Айсиевна, чын күңелдән бар матур теләкләргә дә бик теләп кушылабыз һәм бүләккә якыннарыгыз сайлаган матур җырны яңгыратабыз. Yazlar, şahit ana tüttəgi yıldızlar. Yürekte kabındı suyu kaynar, unutulmay bir de tövgü tanınar. Sen bit benim canım, birden berim parım, dinleş bizge parlı alkışlar. Bağın bir küp yıllar, birge bulsun yollar, ayırmasın bölüp yazmışlar. Sen bit benim canım, birden berim parım,
Үзләребез безнең тапланмасын, араларга кермәсен чит ятлар, көтсен алда бәхетле минутлар. Син бит минем җаным, бердән-берем парым, тиңдәш безгә парлы акышлар. Тагын бик күп еллар, бергә булсын юллар, аермасын бер үк язмышлар. Син бит минем җаным, бердән-берем парым, тиңдәш безгә парлы акышлар. Тагын бик күп еллар, бергә булсын юллар, аермасын бер үк язмышлар. Аермасын бер үк язмышлар, аермасын бер үк язмышлар. Гүзәл Айсеевна Аюпованы 45 яшьлек юбилейлы туган көне белән ихластан безнең тапшыру аркылы апасы Әлфия, племянницасы Лилия, тормыш иптәше Марат, племяннигы Юсып та кытлап сүзләрен ирештерәләр. Гүзәл, сеңелем, яраткан апабыз, тәбриклибез сине юбилеең белән. Минем фикеремчә, кыз балага күбрәк кирәктер ул иптәш. Бер туган апа яки сеңел. Ни өчен дисәң, чөнки без хатын-кызлар бик нечкә күңелле, безгә бушанырга кирәк. Кемдер белән шатлыкны да, кайгыны да, борчу мәшәкатьләрне дә уртаклашырга кирәк. Шуның өчен бер туган апаң яки сеңелең булса, бу бик зур бәхет. Мин шушы бәхетлеләр арасыннан. Аллага шөкер, бу фани дөньяда ялгыз түгел мин. Бер туган сеңелем, Гүзәлем бар. Туганнар дус, тату, үзара ярдәмләшеп, аралашып яшәгәндә авырлыклар да җиңелрәк үтә. Гүзәлемнең дөрес, тепле киңәшләре тормышта маяк сыман булып, дөрес юл гел алда күрсәтеп бара. Аның киң күңеллелегенә таң калабыз. Ул барыбызга да вакыт таба. Кирәк чакта юата да, аңлата да белә дигәндәй. Без аның ныклыгына, шул ук вакытта сабырлыгына сокланабыз. Матур узган тормышларына карап, әле ярый шундый сеңелебез, апабыз бар дип горурланабыз. Аш-су ягынамы? Әйдә, бакчада пөхтәлек, матурлык булдырыргамы дисең? Безнең Гүзәлебезнең кулыннан килмәгән эше юк. Бүген туган көне белән кытлап барыберне телибез. Саулык. Анысы булса калганын булдырыбыз Алла теләсә. Без сине барыбыз да бик яратабыз. Бәйрәмеңдә шушы искиткеч, матур, алтын көз көннәре, изге хәбәрләр, шатлыклы яңалыклар гына алып килсен. Бүгенге бәхетле елмаюың сине бер кайчан да ташламасын. Сеңелкәем, һәр чак шулай саф күңелле сердәшем, тугры ярдәмчем булып кал. Озак еллар яшәвеңне телибез. Сәламәтлек, җан, тән тынычлыгы һәм тагын бәхетләр сиңа ихлас күңелдән. Гаилә шатлыгы, балаларыңның, якыннарыңның, туганнарыңның игелеген күреп, мул тормышта яшәргә язсын Ходай. Тормыш иптәшең Әббәс белән гомер итеп балаларыңның изгелеген, рәхәтен күреп бергә яшәгез. Без анарга бик зур рәхмәтләр әйтәсебез килә. Кайткан саен ачык йөз белән, матур сүз белән каршы ала безне. 45-кә җиттең Гүзәл. Уф диеп, уфтанма әле. Кайда калды яшьлегем дип борылып карама әле. Калган инде яшьлек заман, тик күркәм бүгенгесе. Гөрләтеп, дәртле килештек яшисе дә яшисе. Ниләр телик юбилейга, бик күп алар теләкләр. Булсын бездән шигъри юллар, матур җырлар бүләкләр. Алыга таба һаман бергә күмәк булып яшиек. 45 безгә пустяк ул, яшен сыман яшниек. Хатның соңгы юлларында кытлауларга кушабыз. Кайнар сәлам итеп сине матур җырга кышабыз. Хөрмәтле Гүзәл Айсеевна, юбилеегыз мөбарәк булсын. Якыннарыгызның музыкаль бүләге дә бары сезнең өчен яңгырый. Бәхетле булыр өчен гүнә, туады кеше җиргә. Тик бәхеткә илтәр юллар, бирелми бит җиңел генә. Тәгәрәсен гомер йомгагы,
кешәргә. Тәгәрәсен гомер йомганы, тигез булсын тормыш юллары. Бу җиһанга туган һәр кешегә Ходай бәхет бирсен нибары. Тәгәрәсен гомер йомганы, тигез булсын тормыш юллары. Буталмасын кеше язмышлары. Ходай бәхет бирсен нибары. Бар канатны кайырмаска, ялгышып айырмаска. Еллар аша эзләп тапкан бәхетне югалтмаска. Тәгәрәсен гомер йомган,